Xayrlı kis, hürmetli tamaşasılar. Hizzi Kugarsin rayon tele tapşırılar studiya hijadi Türkmen selamlay. Hamudinек сираттагы тапшыруын тaqdim итә. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Вас приветствует творческая группа районного телевидения и я, ведущая программы Гульсум Байбулатова. Ергә кыш аяк басты, güzel көзді датты. Охработы много стал, сколько листиков опало. Мету, я мету, листья кучу задержу. Все дороги я подмел, устал да спать пошел. ПДД глазами детей. Итоги конкурса среди учеников. Забота о весне с ранней осени – удел не только аграриев. Изге ердің изге кішілері, біздің ижади түркім ябай ауыл шағырдарында қонақта болып қайтты. Шиғыр мен мәктепте оқыған елларны оқыда башлаган едім. Аннан армия сафарында yazıldı. Башлангыч класста оқығанда тәуге шиғырымны язып, күрше Төнер Марат Медхатуллына алып кер күрсәттем де яшьләр газетасына җибәрдем. Сыгарылышыбыз адагында котлаудар программасын тәкъдим итәбез. Ел мизгелләренең һәр кайһыһы үзенчә матур. Бүген һүдебез көз хакында. Уның муллыгы, хары, кыдыл төстәре, кайһы сакта үдәккә үткән бысрагы, ямгыры. Бу мизгелдә охшаткандар да, үз итмәгәндәр дә бихисап. Кисә көзде Мурак авылының гүзәл балалар баксаһында озын юлга озатып, кышка сәлам бирделәр. Балалар был уңайдан әзерләнгән тамашаны караны, уның исендә үзләре лә кайнаны. Көз Хылыу, Бүкәнбай, Кикимира һәм балалар үзләре матур, фәһемле, кызыклы сараны махсус сакырылган ата-әсәйләр, инәй олатайдарда яратып кабул итте. Ә инде сабыйларга килгәндә, улар өчен бу көз беренчеһе түгел. Алда уларды йомшак карлы кыш көтеп кала. Был байрам балаларда табигатькә һөйү, табигат үзгәрешләрен күрә белүде тәрбияләй. Һәм инде күңел асу сараһы булып та тора. Балалар был байрамда бик күп шигырь, зар һөйләргә өйрәнделәр, йыр-зар йырланылар, көзгә үзләренең һәләтләрен күрһәттеләр. Был байрамда әзерләүче Гөлгөнә Хәбировна югары категориялы музыкаль етәкче. Ул безнең балалар баксаһында бик күп еллар инде эшләй. Ә инде катнашкан геройлар Кикимира, Карт Бүкән, Көз Хылыу безнең тәрбиячеләребез. Балалар байрамдарда бик ихлас катнашалар. Улар безнең балалар баксаһына бик теләп йөриләр. Безнең балалар баксаһында 6 төркем эшләп килә. 6 төркемдә барлыгы 127 бала йөрий. 5 төркемебез башкорт телле төркемдәр, ә инде бер генә төркем бездә рус телле.
Үйде ел отырам. Нендей көп Ой, яқшы басты, язарды алып қасты, бұнау барғаныңа, менде олар матолар. Ağaçlardan kara yaprakları onda buna kaldılar. Kuşlar uçup gitti, yalanları yukarıda tüm kaldılar. Beni kuşlar getirdiler, yuyaklarga selam ettirdiler. Sırsık yırvay huşvaşı yirak-yirakka yu almak kırı. Под кустом свернулся ежик, мокрый и колючий, льется над поляной дождик, разгоняет тучи. Туктамыш, принесене капырлашты. Шулы да бабидеки. Туктамыш, принесене икеләшки. Мына белән көз апайдың һезгә алып килгән бүләге, матур йырҙарыгыз, биюҙәрегеҙ өсөн. Һәр күңелгә байрам үткәргәнебеҙҙе. С 20 по 31 октября среди учащихся образовательных учреждений района прошла викторина «Изучаем ПДД». Проводили ее отдел образования и ОГИБДД ОМВД по Кугарчинскому району. Таким образом, в викторине присуждены призовые места среди первых-вторых классов. Первое место – Егорову Максиму. Второе место – Кабельниковой Александре, Барановой Елизавете и Бучневой Арине. Третье место – Судаковой Злате, Юлдыбаеву Ильназу, Валитовой Илине. Среди третьих-четвертых классов. Первое место – коллективной работе учащихся третьего класса школ села Максютова и Назаркина. Второе место – Рафиковой Диане, Аллабердиной Самире, Максютиной Валерии. Третье место – Айткуловой Ильмире, Магадееву Данилу, Салиховой Назгуль. Среди пятых-шестых классов присуждается первое место – Фединой Александре. Второе место – коллективной работе учащихся 6 Б класса средней общеобразовательной школы номер 1 села Юмагузина Туйгильдиной Илине, Чильдиновой Рите, Янбулатовой Аделине, Эмиловой Эвелине, Лукмановой Земфире. Третье место – Каразбаеву Салавату, Идрисовой Альфие и Мурзабулатовой Аделине. Всем победителям и участникам были вручены грамоты. Осень, зима, весна и лето, который пролетел незаметно. Даже осень, который набежал незаметно, не хочет надолго оставаться с нами. А впереди суровая, местами со снегом, как говорят синоптики, теплая зима. Проезжая мимо моста через реку Ик возле деревни Сюрбаева, мы заметили большую технику. Здесь работали дорожники районного доручастка. По их словам, они каждый год очищают русло рек от упавших деревьев и разного крупного мусора. Особое внимание уделяется территории, прилегающей к мостам. Ведь каждой весной все, что попадает под большую волну паводка, в большинстве случаев скапливается возле мостов, и если с осени не очистить эти места, то весной жди беды в виде заторов. Был дөньялағы һәр бәндәнең үз тормышы, яшәеше, һәр кеше үҙенсә һәләтле. Бүген һүҙебеҙ ауылдарыбыҙҙа йәшәгән шағирҙар хаҡында. Беренсе героебыҙ Күгәрсен ауылында йәшәгән шағирәбеҙ Зөлфиә Хәйбуллина хаҡында. Бәләкәйҙән ауыҙымдан шиғри илһам нурҙары сәселә ине, ти Зөлфиә Ниәтбәк ҡыҙы. Тик тормош үҙенекен ала килә. Шуға ла ижад ваҡытын һәр саҡ артҡа этәреп килә ул. Һәм ниһайәт хаҡлы ялға сыҡҡас, күптән ташҡан илһам тоҡсайынан шиғри юлдар тәүҙә ҡағыҙ биттәренә, аҙаҡ шиғырҙар шәлкемен туплаған китаптар булып ярала. Әтейем белән әнейемнең икенче бала булып донъяға килгәнмен инде. Шунан әтейем бик яратҡан мине нығыраҡ яратҡан инде, үзенә ышанған микән инде. Шунан апам бар, сеңлем и энем бар. Без 4 бала үстек. Әнейем
әтием колхозда төрле эштә эшләделәр. Шуннан әниләр эштә булганда безне әбием карады, Эми Камал әби. Бик матур итеп тәрбияләде, эшләргә өйрәтте. Шуннан укырга бардым 1964 елда, 1 класска 1 укытучым Ркай апай, Габсалих кызы булды. Яхшы итеп укыдым, отличница, ударница булып укыдым. Шуннан шул укыган вакытта, башлангыч класста укыганда тәүге шигыремне язып, күрше Гомеров Марат Медхат улына алып кереп күрсәттем дә, яшьленче газетасына җибәрдем. Шуннан аннан хаталарны төзәтеп, зур конверт белән кире җибәргәннәр иде. Бер кешегә дә күрсәтмәм, хаталы язганым юк. Яшьленчеләргә дә үпкәләп, шуннан конвертны үй башына алып менеп куйдым инде. Яшердем инде, ул хәзер юк инде, кайдадыр инде. Шуннан башка язмадым да, шуннан үз алдына сөйләнеп йөрдем. Шул безнең әтинең апайы Инҗи апай шигырьләр язган булган, шигъри күңелле булган, но бик яшьләй генә үлеп киткән сугыш вакытында. Шул 16-17 яшьлек вакытта үлеп киткән инде. Мышт шуннан да нәселдән дә киләдер инде. Шуннан шигыриятларга ярата торганым, Ркай апайга да зур итеп рәхмәт. Әтием белән әниемә дә зур итеп рәхмәт, дәрес карарга ярдәм итә торганнар. Но апамнан укып өйрәндем, 1 класска барганда укый беләм. Бигрәк тә математика дәресен яраттым. Шуннан 8 классны тәмамлагач, Бәләбәй педагогия училищесына укырга бардым. Шуннан анда 4 ел укыдым, бик яхшы иптәшләр, укытучылар бик яхшылар туры килде. Шуннан кайттым да тормышка чыктым. Иптәшем үземнән олорак иде. Бик матур гаиләгә төштем. Шул кадәр матур итеп яшәдек. Аңа рәхмәт сорый итеп, туганнарына рәхмәт сорый итеп. Шуннан башта Сербай авылында эшләдем, вожатый булып. Аннан Үргә Хутор дәүләт кылга ибәрделәр, үзебезнең авылда урын булмагач. Шуннан үземнең 1 укытучым 6 ел анда эшләгәч, 1 укытучым пенсияга киткәч, шуның урынына кайттым. 84 елда Күгәрчен мәктәбенә инде. Шуннан бирле шушы мәктәптә эшләдем. Барысы эшләү елым 37 ел эшләү стажым. Шуннан былтыр сентябрь 1 сентябрьдән оптимизацияга эләктем инде. Укучылар саны аз буларак, шуннан үземнең иптәшләрем, эшләгән иптәшләрем дә бик яхшы булдылар. Аларга да зур итеп рәхмәтемне әйтәсем килә. Шуннан Әлисә белән икебезнең классны кушырга булдылар. Шуннан Әлисә яшәрәк кеше, аңа калдырдым да, шул үзем 1 ел пенсияда килеш эшләгән идем. Шул ял итәргә булдым инде. Ял итәргә чыккан идем. Шул сельсоветтан чакырып алдылар инде клубка режиссер вазифасына дип. Шуннан башта эшли белмәм дигән идем. Шуннан үзем иптәшем дә клубта эшләгән иде. Улым да, киленем дә анда эшләгән иде. Алар эшләгәндә дә ярдәм итә идем. Но ничек эшләгән, ничек икәнен беләм эшләвенең. Шуңа эшләргә булдым инде, эшләп карарга булдым. Но аларга да әйттем, эшләп карыйм, ничек килеп чыгыр дип инде. Но авылдашларга рәхмәт, анда эшләгән менә үземнең директор Әзәйдәгә рәхмәт, яшь булса да тиз генә нәрсәдер уйлап табабыз да, шул оештырабыз инде. Шуннан китапларыма килгәндә, шул шигырьләремне 2008 елны яза башладым. Аңарчы Зилфат кияүгә рәхмәт. Компьютер китереп куйган иде. Шул компьютерда өйрәнергә кирәк бит инде. Үземнең шигырьләремне шунда баса башладым инде, басырга өйрәндем. Шуннан тәүге шигырьләремне киленем, улым, кызларым, кияүләрем тыңлады. Шуннан яхшы дигән булдылар инде. Шуннан байтак шигырь язгач, шул 1 китабын язып бетердем инде. Шуннан үземнең классташым китап нәшриятында эшләгән Ризана белән очраштык та, сүз чыгып, аның белән сөйләшеп алдык. Шуннан ул тәкъдим итте Зөфәр абый Вальтовка күрсәтергә, үзебезнең авыл шагыйре Зөфәр абыйга җибәргән идем. Ул карап чыккан хаталарын, шул
түзәтеп, матур киңәшләр бирде. Шуннан район газетасына бастырырга да тәкъдим итте. Инде шуннан район газетасына баса башладым. Шуннан Кызылтаң газетасын бик яратып укыйм. Шул газетаны укыган вакытта белдерү күреп калдым. Үзен нәшер итеп китап чыгарырга мөмкин дип. Шуннан компьютердан почта аша гына җибәрдем. Шул беренче китабымны чыгарырга. Шуннан алар әйттеләр, карап чыктык, хаталары юк. Исеме ничек дип инде. Шуннан үземнең әхиратым бар Галия Хатовна берничә төрле исем уйлаган идем. Шул Галия Хатовна озын булмасын, шулай бер исемнән шул бәхетлемен дип дигән сүзне генә язды. Шулай дип чыгар дип, аңа зур итеп рәхмәт. Ул да бик матур шигырьләр яза, миннән алда яза башлаган иде ул. Ул да китап итеп чыгарса яхшы булыр иде дип уйлыйм инде. Теле бай аның да. Шуннан шушы китабымны алырга бардым инде. Зилфат кияүендә, олы кияүем звайн итеп кара, тизрәк күрәсе килде инде. Шул моның белән барып алдык. Шуннан алып кайтканчы байтак шигырьләр язылган иде. Уйлап утырдым да, балаларга китап чыгарыйм әле дип үзем башлангыч класста укыгач, балаларга китап чыгартырга уйладым. Барган идем, соңгы шигырьләремне алып барган идем. Шуннан анда тәкъдим иттеләр инде. Сөйләшеп утырдык та, балалар өчен шунда булсын, азакы шигырьләреңне дә чыгарыйк, җырлар язгансыз бит, шул җырларыгызны да шул аерым шунда бергә басыйк дип әйттеләр инде. Шуннан икенче китабым озак та үтмәде, 2 ай эчендә шул икенче китабымны барып алдым инде. Ансын мин бу җиргә юкка килмәгәнмен дип атадым. Шунда исемле шигырем дә бар иде. Шуннан кайсы бер шигырьләремне язганда шигырьләрне көйләп язам. Шул бер сельсовет белән посадка җыярга бардык та, шуннан арып кайтып яткан идем. Шуннан теге уйланасың бит инде. Шуннан тордым да тиз генә теге җырны көйләп телефоныма яздырдым. Шуннан бер мырыкка барган вакытта Рамил Сабановичка әйтәм, менә шулай, ул безнең РДКда режиссер, шуңа тәкъдим итеп карадым инде, ничек булыр икән дип. Ул әйтте, Зөлфия, әйдә карыйга алды инде бер җырны, Күгәрченем дигән җырымны тыңлап карады. Менә хәзер баянист Ришат Бәдретдиновка күрсәтеп кара дип инде. Шуннан аңа күрсәткән идем. Шул 5 җырымны фонограммага салып бирде инде шул. Хәзер дә шул җайлап язам. Шуннан мин әле шигырьләр яза башлаган вакыттарак үземнең балачагым турында да язган идем. Шуннан студент вакытларым, эшли башлаган вакытларым, шуннан авылдагы үзебезнең кызыклы вакыйгаларны да язган идем. Шуннан әтием иптәше Хайбер Рахман абый Салимовның сөйләгәннәреннән дә ул бик күп сөйләргә ярата торган. Син шигырь язасың, сиңа сөйлим әле, яз алы дип. Шул аның сөйләгәннәре дә бар. Шуны менә күрше Фәхрибан апайның да сөйләгәннәрен язганнарым бар инде. Шәҗәрәне эшләргә бу Фәхрибан апай күп итеп ярдәм итте инде. Рәхмәт аңа зур итеп. Аңа тагын киреп утырасым бар әле. Күп сорауларым бар сорашырга шул. Менә авылдашларымның һәрберсе үзенә күрә аерым хылыклы дип әйтимме. Менә авылдашларым бер вакыт мал врачлары килеп керделәр. Ишек алдына сыерга укол салырга дип, сыерларга, башмакларга. Шуннан Хәлил дигән безнең авылдаш инде мал врачы Лизим Хәлил. Алар Лизим сара ягына аңгайлады. Хәлил күбрәк сөйли инде. Зөлфия апай, кая шигырь язасың бетеләр, безгә дә шигырь яза алды инде. Шуннан мен әйтәм, шигырьне сразу тиз генә язып булмый бит.
язырмын ярар дим инде. Шунан шулай диде дә ярар, алар киттеләр. Малларга укол салдылар да кайтып киттеләр. Шунан чыктым да бу яз көне иде, сарайда малларның терисен тазартып йөридем. Шунан тиз генә күңелгә шигырь килә башлады. Сәнәгемне куйдым да тиз генә йөгереп кердем дә шул башта тиз генә сызгалап алдым. Аннан компьютерга салдым да компьютердан чыгарып икенче көнне мәктәпкә барганда Лизимнең малаена әтиеңә справка бирәсе бар дип биреп кайтардым инде. Берсен Фәрүзәгә кертеп бирдем инде үземнең эшләгән, үзем белән бергә эшләгән шуның Хәлилнең хәләт җифетенә инде. Шуннан укыганнар да көлделәр инде. Шул шигыремне укып китим әле. Мал врачлары. Авылда бар 2 мал врачы. Берсе тәпәш, берсе озын. Кәтүк белән һәм багана кебек. Берсе Хәлил, берсе Лизим. Хәлил шаян, бик күп сөйли. Теле тәтелдәп тора. Лизим артык күп сөйләми, дәшми эшен бетерә. Ләңкелдәп керә капкадан Хәлиле тел бистәсе. Кичек күк Лизим ияргән үз эшенең остасы. Малларга укол кадагач, салкын шәй кирәк диләр. Шәйе булса син шәп кеше, акыллы, юмарт диләр. Була шундый вакытлары бик артыгын дәшмиләр. Салкын шәй эше кайда ул, җылысын да эчмиләр. Ләкин алар бик талапчан, эшен белеп эшлиләр. Аларны халык бик мактый, ярдәмчел, тырыш диләр. Бик матур итеп эшлиләр. Аларга исәнлек, саулык эшләрендә зур уңышлар телим инде. Шуннан тагын үземнең киявем бар инде, сеңлем Фәрзәнәнең хәләл җифете Мәргән. Шул Мәргәнгә дә атап язган шигыремне укып китим әле. Мәргән дибез, Мәргән бит ул, гади авыл егете. Белә аны һәрбер бала һәм авылның һәр эте. Ул бик уңган, тырыш кеше, өен кирпичтән салды. Буйдак озак кына йөрде, бик уңган хатын алды. Мәргәннең бар бер гадәте, бик матур итеп алды. Авыл халкы моны белә, көлә, хәйләне аңлый. Балалардан мин сорадым. Мәргән нәрсә аңлата? Алдакчы дигән мәгънәне диләр. Безне алдата. Эшкә тотынса ихластан, эшли ул һәрбер эшен, бик ярдәмчел һәм бик уңган, бик хәйләкәр бу кеше. Менә бу Мәргән турында Габитов Робертларны укыткан вакытта шул бер Мәргән дигән бер текстта Мәргән дигән сүз чыкты инде. Шул Мәргән сүзе нәрсәне аңлата дисәм, шул Габитов Роберт кол күтәрә инде. Апай, мин әйтәм дип инде. Шуннан я әйтеп карасам, алдакчы дигәнне аңлата дигәндә. Мәргән ул төзәтүче дигәнне аңлата бит инде. Шундый кызык хәл искә төште дә, шуннан язып куйдым инде бу шигыремне дә. Тормыш иптәшемә аталган шигыремне китим әле. Гармончы булсын ярың дип атала. Минем тормыш иптәшем Минәхмәт Хайбуллин. Ул без 25 ел бергә яшәдек инде. Капыл гына инсульт булып, шул юлда машинасыннан чыгып кына тәгәрәп, аңына киләлмичә китеп барды инде. Шул аның киткәненә бакыйлыкка күчкәненә һәр 13 елдан артып бара. Шул бик яхшы кеше булды. Бик матурлыкка күп өйрәтте инде. Миңа үзе бик каты гына булса да кешегә бик ялмаеп кына, бик мәрәкәчел, бик кеше җыр сүзле кеше булды инде. Менә шуңа атап язган шигырем. Гармончы булсын ярың. Халык җырыннан алдым инде башын. Эй дускаем, сиңа әйтәм, гармончы булсын ярың. Гармончының буыннары сайын мәхәббәт аның. Гармоныңны сыйпап, яшем сөртеп, синең көйләреңне килимен. Уйлар йомгакларын сүтә-сүтә, серләремне аңа сөйлимен. Күз алдымда син гармоның белән, гармон көйли, түгә моңнарын. Шул моңнар бит инде тибрәлдерә, иң нечкә күңел кылларын. Үзәкләргә үтеп керә моңнар, күңелләрне айкап, актарып, гармон уйнавыңны тыңлар идем, әгәр булса сине кайтарып. Исеңдәме, гармон уйнаганда, назлап карый идең күземә, мин җүләр кеше сизмәсен дип, читкә бара идем күземне. Гармон теле сөйләп бирә иде, миңа булган сөю хисеңне, көйгә сала идең сүзләреңне, көйгә салдың минем исемне. Мин ярата идем күзәтергә, гармон уйнавыңны утырып, синең бармакларың саны иде, гармон төймәләрен йөгереп. Гармоныңны алсаң кулларыңа, дуслар килә иде яныңа, кайсылары кушылып җырлый иде, кайсы бии иде көеңә. Бәләкәй Зинфира кызың бит, гармоныңны биреп кулыңа, җырлый башлый иде талгын гына, син кушыла идең соңыннан.
Бей башладымы, туктамый ул. Бейді хәлдән тойганчы, гармоныңны куеп, щещоткаңны баса идең биеп туйганчы. Кай чакта балет бейдең, аяк очларында әйләнеп, грузинчада оста бейдең безне әйдәләп. Бергә яшәгән гомеребезнең һәр минуты бәйрәм булган бит. Сагынып искә алам, сизмәгәнбез, бәхетебез ташып торган дип. Ул чакларны кайтарыплар булса, алмас идем синнән күземне. Шул чакларны искә төшергәндә, яшь иркелә ике күземнән. Шул бик җыр сүзле дә, бик матур итеп бии дә иде, җырлый да иде, гармонда да уйный иде, курайда да, тальянда да уйный иде. Әле менә баяны, ике баяны бар. Баянын олы ныгым уйный инде, азрак уйный. Но өйләр бәләкәй булганга, өйләренә алып кайтмый инде. Бәбәйләре дә бар. Шуңа монда килеп өйрәнгән була. Башкалары тартып карыйлар, абыйларның уйнаганын карап торалар инде шул. Зөлфия апай яңгы түгел. Уның янында балалары, ейәнсәрдәре һәм бүгенге төп булмышы иҗады бар. Уга без иҗади уңыштар теләп, киләһе шагыйрь йортына юл алабыз. Икенче героебыз шулай ук Күгәрсен авылында туып үткән, әлеге көндә Морак авылында яшәүче Хәлил Вәлитов. 45 елның 10 июнендә Күгәрсен районы Күгәрсен авылында туганмын. Бала чак шунда үтте, шунда мәктәптә укыдым. Мәктәпне бетереп чыктым. Яшьлек Күгәрсен авылында үтте. Туган як белән хәзерге көндә дә элемтәне үзмим. Һәр вакыт кайтып йөрергә тырышам. Туганнарым белән очрашып, дуслар, әти-әниләр юк инде хәзер. Шулай да дуслар, туганнар күп. Һәр кем туган ягы белән элемтәне үзәргә тиеш түгел. Без шуның тамырларыннан көч алабыз, үзебезгә элекке булган матур вакытларны искә төшерәбез. Менә шул вакытлар искә төшсә, хәзер олыгайгачтан кайбердә шигырь булып төзелә башлый. Шигырь мин мәктәптә укыган елларны ук яза башлаган идем. Аннан армия сафларында язылды. Ну, ул җыентыклар хәзерге көнгә кадәр сакланмаган. Хәзерге җыентыклар соңгы елларны язылган шигырьләр. Кеше белән кеше арасындагы мөнәсәбәт, яшьлек вакытның матурлыгы, туган якның матурлыгы, мәхәббәт темаларына, әти-әниләр турында күбрәк языла. Менә быел җиңүнең 70 еллыгын бәйрәм итәргә әзерләнәбез бит инде. Шуңа бер цикл шигырьләр район газетына җыеп бирәмен дип торам. Мин тормыш иптәшем белән Алла бирсә январь аенда 46 ел була. Безгә бергә тормыш көткәнгә 4 кыз бала үстердек. Алар тормышта, хәзер барысы да. Ну, туган йорттан аерылмыйлар. Килеп ярдәм итеп торалар. Ну, тормыш матур үтте. Мин үзем эшли башладым монда 69 елына килеп Моракта райсоветта. Аннан соң элекке вакытта комсомол путевкасы булды бит инде. Бер ел Ишүрдә 8 еллык мәктәбендә укытучы булып эшләдем. Физика, математика, химия укыттым. Аннан кире Моракка күчеп килергә туры килде. Район элемтә үзәгендә эшләдем. Аннан нефтепроводта связьдә озакы 27 ел шунда эшләп пенсияга чыктым инде. Хәлил абый, мына иҗатка сез әйтәсез, бәләк чактан яздыгыз, мына пенсияга чыккач ныклап тотындыгыз инде бит. Әйе. Вакыт күп хәзер язарга туры килә. Күп әле планнар күп язарга. Мына сезнең иҗат җимешләре, мына шигырьләрегез, әсәрләрегез дигәндәй, ничек туалар? Кайдан
Қайдан илһам аласыз? Илһам уята әгәр тормыш матур булса, балалар матур булса, табиғат белән илемтәне үзмәсәң, менә шул вакытта илһам килә. Ул илһам һәр вакыт булмый бит инде. Кайерда берни дә килеп чыкмый ул. Уйлыйсың, йөрисең, 2-3 көн буе, атналар буе, шуннан соң килеп яңа шигырь туырганмыр. Шуңа күрә Хуҗа Насретдин турында бер нием бар минем. Бер көнне әйткән бит әбисенә. Бүген кичкә каләм белән кыягаз әзерләп куялы, илһамым килеп тора дип. Төнне ыргып торганда, нидер язганда, йокларга яткан кире. Әбисе иртәнчәк укып караса, яшел карагат арасына кызыл кикрикле әтәш кирип китте дип язып куйган ди. Менә. Шуның кебек илһам килгәндә, ул безнең табигать матур бит инде. Табигатьтә йөргәндә кайбердә килә илһам сүзләр, аны кайтып теркәп куясың. Кайбер көнне төннәрен йокы алмаса, төннәрен туа кайбер юллар. Менә иң беренче шигырь безнең 94 елда Салмасыз авылдашлар булганда язылган шигырь бу. Туган авылны сагынып. Кайтыйк дуслар күгәршенгә, урамнарын бер буйлыйк әле, әнкәйләр, туганнар сагындырган, бер күргәндәй булыйк әле. Чак төшкән үләннәрдән ялан тәпи узыйк әле, яшьлекләрне искә төшереп, матур җырлар сузыйк әле. Авыз итик тәмле суларын, йөрәккә сихәт алыйк әле, күкрәктән ташкан хисләрне күңел сандыгына салыйк әле. Дөнья куйган туганнарны искә алып үтик әле, ата-бабаларны хәтерләп, гомер юмаган сүтик әле. Җанга, тәнгә сихәт биргән саф һавасын сулыйк әле. Кай илләрдә дә гомер итсәк тә, күгәршеннәр булып калыйк әле дип язылган шигырь. Шунда укылганы авылдашларыма. Икенче тоже авыл турында туган якларыма кайтып барам, очрашуны сизеп йөрәк җилкенә. Әнкәемнең йомшак кулын хәтерләтеп, чәчләремнән сыйпап куя җилгенә. Җәйрәп ята иген басулары, аяк асларында диңгезме, ялан тәпи йөгерәсем килеп китте. Күрер өчен балачактан якын нигезне. Җиләк өлгергән аланнарда охшап тора матур келәмгә, аруларым битеп киткәндәй, башларыңны терәп ятсаң кибәнгә. Янда гына шылтыр-шылтыр шишмә, суларыннан авыз итик әле. Туган яклар бик тә сагындырган, тиз генә китмим, юк китмим әле дип язылган. Менә без бер яктан караганда бәхетле, безнең авыл бетмәгән, һаман да исән, мәктәп эшли, барлык ферма эшли, анда почта барсы да эшли. Менә соңгы вакытта биткән авылларны хәтерләп куям да йөрәккә моңсу булып китә. Ул безнең якта да бар бит инде. Менә Кызылташ авылы биткән yerеннән яңадан уже тергезелеп килә шикелле. Аннан Күгәршеннән 15 километр элек була торган башлангыч мәктәбе белән Үрген авылы. Анда су тегермәне, күмер яндыра торганнары. Ул бетте. Аннан менә мен кияү белән булырга туры килде Сөеш якларында. Шунда тәүге баруда бик охшады Агыйдел буйлары. Акбота авылы Агыйделлар ягында. Бу якта Сөеш. Шул авылда биткәч, менә шуңа арнап язылган шигырем дә бар ул минең бер. Бу шигырем Сөешемне сагынып дип атала. Нигез ташлары тузып ята, карап торулары кызганыч. Авылдашлар кире кайтырдай, йөрәкләрдә яшәй ышаныч. Сандугачлар сайрый талларда, тугайларны күмеп моңнарга. Авыл урамнары тынып калган, бер кем юк моңнар тыңларга.
Вақтыманнар япты инде, Ағиділ бойы қамышларын, Сандуғаш мұңы да баса алмай, Сүйішіңі юғалту сағышларын. Әнкейімнің яулығын қатырлатып, Артыш япқан қоя башларын, Жиллергіне сызғырып исе, Сыйпап ялғыз қабір ташларын. Қылғаннар жиллерге еріп, Тау битлерінен жүгіре түбәнге, Ятим қалған ауылымны көріп, Күз яшьләрен шақлар итеп түбәргә. Туманнарны ярып қайтыр кебек, Пішенлікте ішлә берген атлар да, Вақыт яңғырында сүнмәгәндер әле, Күмірінде бәрәңге күмген ұшақлар да. Үләгәсендә яллар иткән ак кайыннар да сагындыра. Кайыннар арасында көтәдер безне сәй кайнаткан таганнар да. Сәйләрдәй кайный сагыну сагыш, йөрәкләр ничек кенә түзәдер. Әллә авыл ятим, әллә үзебез ятимлекләр үзәкләрне үзәдер. Бу йөрәкләр ничек түзәдер дип әйтелгән. Менә хәзер күп вакыт газет битләрендә языла, авыл шул кадәр йорт, шул кадәр әйбер, шул кадәр нәрсә дип сөйлиләр. Мин әйтер идем, авылны йортлар саны белән исәпләргә ярамый, анда яшәгән кешеләр саны белән, яшьләр белән, балалар саны белән исәпләргә кирәк. Чөнки менә хәзер күп авылларны алсак, күп йортлар хуҗасыз бош торалар. Менә шул тоже бу замана җилле кагылган әйбер, аны без генә хәл итә алмыйбыз бит бу мәсьәләне. Һәрбер авылда бардыр инде ул кешеләрне кайберсен битендә исемнәре белән йөртмәй, кушаматлар белән әйтәләр. Шуңа менә ничә еллар элек язылгандыр, монда җыл язылмаган. Кушаматлар дип аталган бер шигырь бар. Монда авыл кешеләре искә алына. Күпме авылдашларымның булган ике исем аты, берсе мулла кушкан исем булса, икенчесе халык биргән кушаматы. Адрес кебек булган кушаматлар, исемнәрен күпләр әйтмәгәннәр. Кайсы кәли, сәпәрәйме, бүтәүме, кадырдыр бәлки ләвәндер. Мутыклар да күп булган, халыкса исем такканнар. Булган озыны да, ялагы да, хәтта саңгыравын да тапканнар. Күршеләрем бар иде, шафиклар. Берсе кәшил, икенчесе шайтан иде. Барсы онытылып битеп бара, вафат булуларына байтак инде. Шулый Әхмәт, Хымган Әхмәт, сагындыра бит агайны шул чаклар. Авылыбыз күркә булган ата-бабалар йөртсә дә төрле кушаматлар. Безнең исемнәрдә шулай булармы? Искә алыр микән яшьләребез? Нинди кушаматка да ризабыз? Тик макталсын кылган эшләребез, тормыш юлында салган изләребез. Минең әти монда искә алынган битне сәпәрәй кәли, сәпәрәй дип йөртелә торган иде. Ул да сугышта катнашып, башкорт атыл кавалериясында булып, Сталинград янында, аннан Украинада Конотоп, Чернигов янында ранение алып, узак Москвада госпитальләрдә ятканнан соң авылга кайткан. Уң колы гарип булса да, ул тырышып, кеше кебек пишән чаба торган иде, электр алып чалганы, балталар тота торган иде. Менә шулардан пример алып яшәргә хәзер оллардан. Шуннан минең әнинең абзыйсы Багапов Галиулла дигән абзый сугышта тоже алынып, катнашып, немецларга пленга төшеп, соңнан немецлар аны язалап үтергәннәр. Менә шул турыда мин язган идем. Менә сез Күгәршин ягына йөргәнегез бар, Күгәршингә керер алдыннан анда зур тирәкләр бар. 4 миеш кебек итеп утыртылган. Ул колхоз бакчасы элекке. Ана шуны менә шушы Галиулла абзый утырткан. Ана шуның шушы тирәкләренә Галиулла абзыйга арнап язылган шигырь бар. Әле менә редакциягә биргән юк, менә шул җиңен көненә бирәмен дип торам. Галиулла тирәкләре дип атала. Сугыш яланында батырларча һәлак булган Галиулла абзыйга. Матур көн иде, колхоз бакчасында Галиулла абзый тирәк утырта.
Salqın jillerden saklar jerek jemишni үссәләр Алла берет дип үзен юата. Иртәгесен сугыш, повестка аңа, илбасарлар сугыш башлады. Узатты Галиулланы яшьтирәкләр, тиберелдереп җилләрдә бүлдерә башларын. Көннәр, айлар уза торды. Сугыш алыслашты туган илләрдән. Ныгынды үсентеләр, хуҗаларын сагынып, хәбәр көттеләр искән җилләрдән. Еллар үтте, яктылыкка омтылды Галиулла утырткан тирәкләр. Ул уйлаганча җиләк имешләргә булды алар ныклы терәкләр. Галиуллага насыйп булмады күрергә, җиңү белән сугыш беткәнен. Ул утырткан тирәкләр көнне юлларга карап аны көткәнен. Галиулла тирәкләре диләр бакчаны, онытмыйларны хәзердә. Һәйкәл булып үсә аңа тирәкләр, Галиулланы төшереп һаман хәтергә. Менә хәзер Украинада сугыш бара бит инде. Ул нәрсәдән килеп чыккан? Менә минең уемча, аңа безнең үзебезнең хөкүмәт башлыклары элекке үрнәк күрсәттеләр. Беренче булып Горбачев и Ельцин. Союзны таркатып, нинди зур мәхәббәт илне таркатып, менә шуның аркасында шушы сугышлар, Чечня сугышлары да шуннан килеп чыккан бит инде. Менә мин аны язган идем. Менә бу шигырь алдыннан әнкәләрнең элекке җырлаган бер җырыннан эпиграф итеп куелган бу. Күңелләрем таллар кеби, кайгыларым таулар кеби, йөрәгем яралы булса да, йөримен саулар кеби. Күпме яшь гомерләрнең тамырына балта чаба Чечня сугышлары, йортына кергән почтальонны күреп кысыла әнкәләрнең сулышлары. Илбасарлар басмаган бит илне, акланулары да түреләрнең ялган. Әнә шул ялганнар аркасында күпме яшьләребез башларын салган. Тормыш булгач төрле хәлләр бар, тик бала кайгылары бирмәсен. Яшьлегенә аяк баскан балан каберенә таш куярга Ходай бирмәсен. Каберләрдә авыр җир катламы, ай-һай яшь иңсәләрен басадыр. Йөрәкләрне кара кайгы баса, күкрәккә сыймый, һаваларга ашадыр. Чечня сугышы илне саклаумыни, аның бар булмышы акчада. Акча ясарга түрәләр. Тукай әйтмешли, туда сами, пожалуйте, господа. Менә бу ниләрдән соң үзебезнең гаилә турында да шуны әйтәсем килә. Әйттем бит инде 46 ел бергә яшибез менә тормыш иптәшем белән. Бер-беребезгә мөнәсәбәтләр әйбәт булды. Менә соңгы берничә ел эчендә мин каты авыру белән аякларыма баса алмыйм. Ул мине яшь балалар караган кебек карый. Аның белән танышып 69 елны өйләнештек. Бер мәктәптә укыдык без. Бер класста түгел, ул миннән түбәнрәк класста. Аңа арнап язылган шигырьдә бар иде шул танышкан турында. Безне кавышкан вакытка кыш көненә туры килә бит инде. Шуңа тормыш иптәшемә арнап язылган. Кайчан гына чабып үттеләр, каңгыраулар таккан туй атлары, тальян тартып мылтык аткан, кабатланмас кавышу минутлары. Биеклектән коела кар бөртекләре, бүтән дөньяларда ак иде. Абакка төренгән табигатьтәй, сөюләр дә таза, пак иде. Каңгыраулы атлар чабып үтте, урамнарга моңнар таратып, яшьлекләрен исенә төшергән әби-бабаларны тәрәзәдән каратып. Ничә кышлар килеп җитте, карлар эреп акты диңгезгә. Җил яңгырларда тия алмады, шин мәхәббәттән салган нигезгә. Алла ята гомер юлларыбыз, каршы аласы алсу таңнарны. Йөрәк кулларыбыз мәңге уйнар, кавышулар бүләк иткән моңнарны. Үзебезнең якташыбыз Газим Ильясов, аннан баянист Ришат Бадретдинов, Рим Абубакиров, сәнгать өлкәсендә эшләгән дуслар дип әйтергә була. Мин олы булсам да алар миннән яшьләр. Арнап язылган шигырьләр бар. Илгәрәк клубта
Күп кичәләрдә мин үземнең шигырьләрне укытырганым, алар белән бергә йөреп, хәзер йөреп булмый инде. Шуңа менә Газим Ильясовка арнап язылган шигырьне укып китәсем килә. Язгы ташкын сулгырдай гөрләп, сәхнәләргә чыгып бастың син, моңлы табышың белән йөрәкләргә, матур дөньяларга ишек ачтың син. Йөрәкләрдә дәрт моң уятасың, оныттырып янып киеп йөрүләрне, син җырларың белән тапшырасың әти-әнигә булган безнең сөюләрне. Син җырлаган халкым моңында бабаларның ачыну сагышлары, туган якларыбызга мәхәббәт, яңгырый күк сандугач тавышлары. Җырың тәүге сөю чаклары кабыза, җәйге төндә уйнаган яшен угыдай, шул яшеннәрдә һәр чак көчле бул, озын гомерле бул, башкорт моңадай. Халил агайдың кияүе, композитор, музыкант Эдуард Исламов уның бернисә шигырына көй һала. Һеҙҙең иғтибарығыҙға Диана Шниязова башҡарыуында «Мөхәббәт» йырын тәҡдим итәм. Шағир әле булһа яңы уйдар, хыялдар менән йәшәй. Киләсәккә башланган поэмаһын тамамларга, пьесалар ядырга тигән пландар билдәләгән. Хөрмәтле тамашасылар, хәзер зәңгәр экрандар янына котлау сәламен тыңларга Нәҗип Суфигали улы Кәримовты сакырабыз. Ер мәңгелек, ә кешеләр ердә вакытласа яшәй. Шулай да һәр кем үзенең булмышы менән эт калдыра. Якты дөньяга килгәнһең икән, үзең генә түгел, башкалар да хокланып телгә алырлык тормыш юлын кыдырга кирәк. Шундай кешеләрдән береһе минең агайым Нәҗип Суфигали улы Кәримов ошо көндәрдә 80 яшен билдәләй. Безнең өсөн намыҫ, выждан өлгөһө булган агайымдың тормышы, хезмәт юлы тыуган еренә бәйләнгән. Оҙаҡ йылдар намыҫлы эшләп, райондың алдыңғы малсыһы, социалистик хеҙмәт ярыштарында еңеүсе булды. Тырышлығы, уңғанлығы менән абруй ҡаҙанды. Тормошта ул ышаныслы ғаилә башлығы, ғүмер юлдашы Рәүилә Хәсән ҡыҙы менән 50 йылдан ашыу бергә йәшәп, 3 бала үҫтерҙеләр. Һәр береһен оло тормош юлына баҫтырҙылар. Әлеге көндә ейән-йәнсәрҙәренең шатлыҡтарын күреп, тормош ҡыуаныстары менән тулы ғүмер йомғағын көтәләр. Атайым урынына ҡалған ағайым мине лә үҫтерергә ярҙам итте. Ҡаты ауырығанымда Өфө больницаһына йөрөтөп, ғүмеремде һаҡлап ҡалды. Барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт уға. Ҡәҙерле ағайыма иҫәнлек һаулыҡта оҙон ғүмер кисерергә, балаларының, ейән-йәнсәрҙәренең изгелеген күреп, бәхетле йәшәргә яҙһын. Иң изге теләктәр менән Һылыуы Хәлимә, балалары Алһыу, Айрат, Регина, ейән-йәнсәрҙәре. Иҫәнғол ауылы. Уҙап ҡына барған был ғүмерҙең кире ҡайтмаҫлығын мин беләм. Ә шулай ҙа артыҡ бошонмайым, үҙ юлымдан һаман мин киләм. Ә шулай
иң кызык артист Вәлит Илембәтов итәкчелегендәге Кызык менән мәдәктәр эстрада театрының тиңдәшһез юмористлары һәм башка сәхнә осталарының 25 яшен тулганда исемле өр-яңы концерт программасына рәхмәт итегез. Кызыклы мәдәкле, гырлы биюле, тотлы бурыслы шоу-тамаша 20 ноябрьдә район мәдәният йортында булачак. Билетлар сатыла. Телефон 212-73. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән бүгенге программабыз адагына лайыкынлашты. Һезгә күтәренке кәеф һәм күңелле ял көндәре теләп, һезнең менән хушлашабыз. Һау булыгыз. Уважаемые телезрители, на этом наша передача подошла к концу. До новых встреч!